Ләбиб әфәнде, менә икенче тапкыр быел хаҗга барып кайттыгыз. Тәэсирләр ничегрәк, нинди фикерләр белән кайттыгыз? Менә аны миңа хәтле барганнарда әйтәм, бер баргач ел барасы килеп тора дигән әйбер бар. Миңа кайткач журналистлар сорау алдылар. Ләйб абый тагын барыр идеңме дигәннәр иде, узган ел барып кайткачтан. Аның кыенлыклары, авырлыклары да булуга карамастан мин барыр идем. Әле мин хатыным Фиданиянны да алып барыр идем дип шунда әйтеп куйган идем. Һәм менә Аллаһның амин дигән шагына туры килгән дип әйтегендә, миңа бу юлы Фиданиянны да алып барырга туры килде. Һәм әлбәттә ул эсселәр булуына карамастан, әйтегәндә 63 градус эсселекләр дә булды. Ниде? Гарафат үзәнлегендә дип әйтегендә. Шуңа да карамастан, аның ниндидер менә теге күңелне, җанны тартып тора торган бер шундый көч бар анда. Аңлатып булмый торган әй. Аның әйтәләр инде, анда син 40 тапкырда барырга мөмкин, Ходай гомер бирәбәйме, 50 тапкырда барырга мөмкинсең, ләкин аның барыбер беренчесе диләр, беренчесе. Чынлап та аның беренчесе менә ничектер нык тәэсирлерәк була, ул Мөхәммәд пәйгамбәрнең кабереннән ерак түгел җирдә намазлар, дугалар уку вакытында да анда ниндидер бер теге халат, шушы Кагъбатулла яннан әйләнеп йөргәндә дә анда аңлатып булмый торган шундый бер хисләр бар. Кемнәрдер анда шунлап та теге ялыйлар, үзләренең кичерешләрен күрсәтәләр әйме. Кайбер кеше миннән дә соралар, җыладыңмы дим, әйтәм, мин җыламадым, ләкин аны эштән ничектер егылау булды, әйтәм, ниндидер аңлатып булмый аны менә ничек. Теге күңел күзгә яшьләр килә, ләкин теге ул башкача менә шуны кемгә ничек тәэсир итә торган инде. Менә шунлап та ул менә шушындый төрле менә шушындый анда зиярат урыннары яннан да үтәбез инде без, шушы безнең шәхесләребез җирләнгән әйтегәндә безнең дин әһелләребез дип әйтегәндә башка шундый истәлекле урыннардан үткәндә дә ул мин Мәккәдә йөрим, ышанып бетмисең. Шунлап та мин Мәккәдә мисың дип, әле минем хатыным да Фиданиядә баргач та булды. Ышанып бетәсе килми, Мәдинәдә йөрибез, Мәдинәдә бер кичерешләр анда, бер төрле хисләр, кичерешләр. Мәккәдә йөрисең, бу бит күз алдына китереп булмый торган җир, фәлән километр читтә. Һәм инде менә шул теге дингә якынаю, теге дугалар белән инде. Һәм аның шунысы да теге баргач бит теге шаммага җиренә шанырсың дигән кебек кайбер кеше шамыйдыр да бәлки. Анда баргач гомрә кылганда, кеше гомрән кылганда, әйтик, вафат булган туганнарыңа дуга кылырга мөмкин име. Шундый хаш гамәлен кылырга мөмкин кеше гомрә шикелле. Мин мәсәлән узган барганда әниемне Шин узган идем, тик сорадым инде безнең дин әһелләреннән, безнең остазлардан, җитәкчеләрдән мөмкин менә вафат булган кешеләргә дип әйттеләр инде. Мин әниемә укыган идем һәм шул көнне үк дигәндә ул минем энемә төшенә кергән идем. Аппак киемнән дип менә шундый җылмайып балкып тора дип. Мин инде менә ничектер барып җиткән дип аңладым. Быел мин инде мине карап үстерешкән шулай ук теге әни эштә булганда дип әйтегендә әбием минем факирәгә укыдым. Ансы минем ике туган сеңлемә төшенә кергән. Ул да шулай ук менә шундый ни белән. Менә ниндидер бәйләнешләре булу инде димәк, сынаптаның нәтиҗәсе теге ничек дип әйтим инде. Күз алдында дип әйтергә. Җыеп кына әйткәндә тәэсирләрегез бик җитә, сөйләп тә. Мин аларны инде көндәлеккә язып төртеп бардым дип әйтим инде. Былтыр мин инде бик тырышып язган идем инде. Быел инде мин азрак шигырирәк рухта язарга дәвам иттем. Бала көндәлек язып бардым, ләкин шигырьгә игътибарлык бирдем. Берничә шигырь үземә ошады. Кайберләр инде журналистик рухындарак язылган шигырьләр, ләкин миңа дин әһелләрен кайберләр әйтте. Бәлки әфәнде моны бер китап итеп чыгарып кулланма рәвешендә. Чөнки ул шигырьдә дә әйтик Кагъбатулла нәрсә, үз дәлифәдә ничек, мин үзәнлегендә ничек, менә шуларны җәмәрәт нәрсә улаймы. Шигырьдә шулар аңлатылган, аларга шигъри юл белән аңлаешлы менә шундый сүзләр. Күргәнегезчә нәтиҗәле булган, иң мөһиме кабул булсын. Әҗерләр насыйп булсын үзегезгә. Рәхмәт.